Машинниклар кіші алдауның яңадан-яңа түрлерін ойлап тауып қына тұралар. Соңғы уақытта районыбызда белгісіз кішілерінің йұрт фатирларға кіріп, электр есепләу приборларын алыштырға кеңеш итулері турында мәғлүм болды. Әгер дә инде йұрт яки фатир хужалары бу эшне башкарудан баш тартса, ялғанчылар штраф белән яны башлый. Ә аны алыштырыр өчен әлбәттә акча таләп ителә. Машинникларның махсус киемнәре, махсус машиналары, таныклыклары да юк. Кызганычка каршы еш кына өлкән буын вәкилләре ялғанчылар құрбанына әурелә. Бу юлы мондый шыраклар Искезей бистәсендә һәм Утяшкин авылында теркәлде. Мошенниклар тарафыннан исәпләү приборларын алыштыру Шелтер предприятиесенә хәбәр итмичә, контроль пломбасын алып ташлап эшләнә. Ә бу үз чиратында кулланылган электр энергиясен исәпкә алмыйча, файдалану турында акт төзүгә нигез булып тора. Әгәр дә шик тудырган кешеләр ишегезне кага икән, беренче чиратта аларның таныклыгын сорагыз. Исәпләү приборына тикшерү ясау һәм аны алмаштыру бары тик прибор софтан чыкканда, яисә тикшерү срогы чыккан очракта гына эшләнә. Шелтер компаниясе акционерлык җәмгыяте электр энергиясе исәпләү приборларын сату белән шөгыльләнми. Кирәк булган очракта приборларны махсус кибетләрдән сатып алу киңәш ителә.